Естественно, у него были косы, были чулпы. Завязывали было вот так. Примерно одевались. Здесь мы видим. Вообще сам колпак весь полностью расшивался. Здесь у нас будет фотографии. Девушка стоит, и колпак вот так свисает, и еще вот там есть у нее. Как мусульманка не будет завязывать. Примерно в начале 20 века. То есть это было модно. Сегодня ее прикроем. Ушима sizga матурма? Это самый простой вариант, самый быстрый способ. Мастер-класс 2009 жылдан бері біздің музейде эшләнеп килә. Ул бик популяр мастер-класс. Аны бигрәк тә туристлар ярата. Һәм көтелмәгән, бәлки ул менә шундый мәгълүмат булыр инде. Беләсезме, мусульманнар түгел. Безгә килгән кунаклар, алар төрле яктан, Россиянең инде төрле шәһәрләреннән киләләр, төркем белән киләләр. Һәм анда инде иратлар да үзләренә бәйләтәләр, арафаткалар ниләр. Һәм менә шушы яулык бәйләүнең тарихын белгәч тә, кеше бик шундый гаҗәпләнеп кала. Ну, аннары шул алымнары кызыклы, алар бит гади. Былай да иттереп бәйләп була, былай да иттереп бәйләп була. Шуңа күрә инде аннары соң инде сорашалар әлбәттә, менә бу хиҗаб, никаб ниләрен, алымнары алар нинди була, аермасы нәрсәдә дип сорыйлар. Аннары шул инде менә исламның татарларда булган гореф-гадәтләр белән кызыксыналар яулык бәйләүдә. Аңлатабыз? Вот все фильмы татарские, да, сегодня. Бибинур, что там еще. Там девушки, вот так, и Баранчи театр, да, бөтен кызлар менә булай. Но мы не так будем завязывать. Давай в сторону. Как из бумажных салфеток делают цветочки. По всей окружности, там шишки, да, по всей окружности головы. Самый легкий способ цветочка. Опять накладываем наверх. Так, вот получился такой вот быстрый цветочек. Я была без, конечно, не. Біздің поколение, без пропащее поколение. Нет, когда мы были молодые, нас не учили. Все равно просто ценности, они были спрятаны. А потом они пришли, да. Да. Способ. Можете посмотреть на себя в зеркало. Вот. А остальное уже как бы дело техники. Яулык бәйләгәч нәрсә булса да үзгәрәме? Нәрсә үзгәрә? Өзүмө иштен рахат. Иштән рәхәт. Яулык Шиберләнеп китте дә. Да, я оборачиваю вокруг головы. егетнең чалмасы ошыймы сезгә? Матурмы? Бездә алай бәйләмәгәч, мәзәгрәк булып тора инде. Для чего вы учились? Просто ходить на Мне это? просто интересно, да, было. Сейчас ведь завязывают такие платки. Ну, а я не видела.